Жерге ятып ялай, үкси Язмышларның ашы җилләре. Бүген тагын ишек шакып көндә Ялатыр ул шулай кемнәрне. Кайгы хәсрәт сизермичә килә, безгә юлны каян таба ул? Башны иеп сабырлар итәбез, язмышларны узып булмый шул. Кемне егар аягыннан бүген, җанкайларын сызар әрнетеп, бәгырьләрен теләр кызганмыйча, үзәкләрен үзәр рәнҗетеп. Кайгы хәсрәт сизермичә килә, безгә юлны каян таба ул? Башны иеп сабырлар итәбез, язмышларны узып булмый шул. Жерге ятып ялай, үкси Кары кайгы килгән берәүгә, язмышының ашы җилегәнгә, ишек кагар икән иртәгә. Хәсрәт сизермичә килә, безгә юлны каян таба ул? Башны иеп сабырлар итәбез, язмышларны узып булмый шул. Хәсрәт җиңелрәк үтә, без иңнәрдә бергә күтәрсәк, көтми килгән кеше кайгыларын, бу минеке түгел димәсәк, көтми килгән кеше кайгыларын, бу минеке түгел димәсәк.